Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина Алгатова койбір темалар турында кыскача. Мотор яңартылган безнең ишек алды. Шәһәр башлыгы төзүчеләрнең һәм юл эшчеләренең хезмәтен ничек бәяләде? 40 миллион сумлык 90 тонна гуманитар ярдәм. Бу юлы егетләргә нәрсәләр әзерләгәннәр? Мотор яңартылган безнең ишек алды. Яршалыда йорт яны территорияләрен төзекләндерү эшләре алып барыла. Бу республика программасы кысаларында алып барыла. Шәһәр мэры Наил Мәгъдиев бистәсенең 14 һәм 18 комплексларында ремонт барышы белән танышты. Шәһәр башлыгы төзүчеләрнең һәм юл эшчеләренең хезмәтен ничек бәяләде? Җавапны үзебезнең алдагы материалда яңгыратырбыз. Я на предмет того, что могут взять и увезти. Ләкин эскәмияләрне алып китеп булмаячак, алар ышанычлы урнаштырылган. Бу бистәсенең 18 комплексы ишек алды. Делегация территорияда нинди үзгәрешләр булуын бәяләде. Төзүчеләр әйтүенчә, эшләр 50%-ка тәмамланган. Некоторые дворы исполнены, получается, в укладке верхнего слоя асфальта. Сейчас укладывается верхний слой на тротуарах. Далее параллельно идет монтаж бордюрного камня, монтаж поребриков. И еще у нас в планах уж полностью озеленить двор, завести чернозем. Бистәсенең 14 комплексында да төзекләндерү эшләре алып барыла. Бирдә юллар киңәйтелгән, спорт тренажерлары урнаштырылган, балалар майданчыгы яңартылган. У нас ничего не было. У нас была ржавая площадка, сломанная, опасная. И мы с детьми ходили гулять подальше, потому что тут было вообще страшно. Появилось место и для машин, и для площадок, и для подъездов, и для цветов, для всего. Шалы мэры Наил Мәгъдиев та башкарылган эшкә үз бәясен бирде. Мы видим качественную работу наших дорожных и подрядных организаций. Видим и лицезреем прекрасные детские площадки, игровые комплексы, спортивные тренажеры. 14 комплексны төзекләндерү киләсе елда да дәвам итәчәк. Шуңа күрә шәһәр халкы ремонт эшләрен башкарганда аларның теләкләрен исәпкә алуны сорый. Тоже захотели, чтобы и на нашей территории была, скажем, даже немножко получше площадка, потому что дети просят, чтобы была газонная трава. Им так интереснее играть. Комсомол районында быел 35 йорт төзекләндереләчәк. Бу 86 күп фатирлы йорт дигән сүз. Выполняются виды работ, это расширение, что нужно для безопасности проезда дорог, обустройство тротуаров, естественно, новое асфальтовое покрытие. Устанавливаем новые скамейки во всех подъездах, а также на детских площадках, новые урны. Алина Рахмаджанов сүзләренчә, 14 комплекста алар финиш сызыгына чыккан инде. Күзен агачлар һәм куаклар утырту планлаштырыла. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бала сулый алмый ашыгыш ярдәм диспетчерлык бүлмәсенә даими рәвештә борчулы шалтыратулар килән. Бәхеткә каршы күпчелек очракта ата-аналар беренче ярдәмне табиблар килгәнче күрсәтергә өлгерә. Әмма балаларга ашыгыч госпитализация һәм хәтта реанимация чаралары таләп ителгән очраклар да була. Табиблар килгәнче беренче ярдәмне ничек дөрес күрсәтергә һәм баланы коткарганда ничек хата ясамаска икәнен киләсе материалда сөйләрбез. Скоро 60, здравствуйте. Что беспокоит больного? Когда это произошло? Ашыгыч медицина ярдәме станциясе тәүлегенә 500 шалтырату кабул итә. Май аенда гына да барлык чакырулардан 12шәр кеше балалардан чит гәүдәләрне чыгару буенча ярдәм күрсәтелде. Әгәр бала тыгылган икән, аның һәр секунды да мөһим ди табиблар. Необходимо проверить прежде всего ротовую полость, то есть пальцем в виде крючка посмотреть. Может быть, мы можем извлечь, пока дыхательные пути, это инородное тело не спустилось. Вот. Но бывает так, что до приезда скорой родственники уже смогли избавиться от этого инородного тела. Или не избавились, но ребенок стал дышать, румяный, розовый, вроде ничего страшного. В таком случае тоже не надо отказываться от вызова скорой помощи, потому что инородное тело могло спуститься ниже. И проходимость дыхательных путей сохранена, но опасность инородного тела все-таки имеется. Мондай вакытта иң мөһиме паникага бирелмәскә һәм дөрес эш итәргә. Начар ярдәм тагы да күбрәк зыян китерергә мөмкин. Алия Закиева сабыйларны ничек коткарырга икәнен сөйләде. Если ребенок до года, то необходимо его расположить на предплечье, сделать упор на ногу,
пальчиком удерживать нижнюю челюсть и делать свободной рукой толчкообразными движениями внутрь и вверх между лопатками, толчкообразные движения. Һәм бу әле барысы да түгел. Укладываем на спину и двумя указательными пальцами чуть ниже линии сосков делаем также компрессии, также внутрь и вверх, толчкообразные движения. Голова должна быть ниже туловища. Әгәр бала 1 яшьтән өлкәнрәк булса, бу очракта геймлих алымы кулланыла. Мы обхватываем ребенка сзади, правой рукой располагаем кулак, второй рукой мы удерживаем этот кулак по серединной линии живота, ниже мечевидного отростка в области эпигастрии. И также мы делаем точкообразные движения вверх, то есть как бы приподнимая ребенка. Таких движений мы делаем где-то 5 раз, смотрим, выше народное тело или нет. Мондый хәлләрне булдырмас өчен табиблар вак предметларны балалардан ераграк алып куярга һәм сабыйны ашаганда күзәтергә киңәш итә. Азыкны вак итеп турарга, сөякләрен алып ташларга кирәк. Баланы тик утырган хәлдә һәм ашыкмыйча гына ашату киңәш ителә. Лилия Гатина, Сергей Бильданов, Яңалыклар. 40 миллион сумлык 90 тонна гуманитар ярдәм Россия Дәүләт Думасы депутаты Альфия Кагогина Халык фронты һәм Татарстан эшмәкәрләре белән берлектә шефлыкка алынган 3 хәрби часть өчен чиратагы гуманитар ярдәм партиясын тапшырды. Бу юлы егетләргә нәрсәләр әзерләгәннәр, бу хакта киләсе материалда. Цель у нас одна, великая, большая. Приблизить победу для того, чтобы в России, да и в Европе был мир, чтобы не было места нацизму, не было места боли, слезам, потерям, смертям. Махсус хәрби операция башыннан бу Россия Дәүләт Думасы депутатының алгы сызыкка 23-нче сәфәре. Альфия Кагогина даими рәвештә алгы сызыкка гуманитар ярдәм тапшыра. Бу автомобильләр, запас частьләр, кирәк яраклар, җиһазлар, дарулар, эчә торган су, азык-төлек. Приехали к вам с грузом, который заказывали вы. Все, что вы просили. Мы всегда на связи с командирами наших курируемых полков, и об этом знаете. Сегодня это легковые автомобили, грузовой автомобиль, квадрокоптеры, дроны, детекторы, запчасти. Ну и, конечно, тепло наших татарстанцев, наших жителей, камазовцев, письма, приветы от ваших родных. Тагын автозапчастлар һәм йөк машиналары өчен тәгәрмәчләр, су өчен күп савытлары, маскировка челтәрләре. Хочу отдельно поблагодарить вас за выполнение просьбы, сказанной нами несколько месяцев назад на этом же месте, а именно за автомобиль кран-манипулятор. Уверен, он, как и тысячи грузовиков производства КАМАЗ, будет надежно и верно служить во благо нашего общего дела. Спасибо. Ул чиратында егетләр битараф булмаганы барлык татарстанлыларга да рәхмәт белдерделәр. На этой технике работал в мирное время, по строительству, нефтяники, технику знаю маленько. Но у нас, да, она приветствуется там будет, из-за того, что ребята руками все это делают. А сейчас она будет помогать, в лучшую сторону, Это очень хорошо, и для нас, и ребятам легче будет. Бу юлы сугышчыларга 40 миллион сумлык 90 тоннага якын гуманитар йөк китерелгән. Лилия Гатина, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. А теперь пункт 5. Стиральный порошок «Автомат» 9 килограмм 599,90. Рекламная кампания iMedia уже более 12 лет успешно работает на рынке рекламных услуг. Запустим рекламу в лифтах и подъездах жилых домов города. Индор-реклама на стендах в лифтах и подъездах – это гарантированный контакт, близость к потребителю и широкий охват аудитории. Заяви о своей компании. Звони 45 19 02.